Сәлем дуслар. Баршаңызға сәлем. Сәлем дуслар. Мен Эльвира, иптәшлек пабликаның админом. Мен есімім Карим һәм мен Татфактның 2-ші курсында филолог журналистқа оқимын. Мен Илхам Шакиров, Шалт Мухаммаджан проектінің резиденті. Мен Лилия Хайруллина, жыршы, блогер, телевизион алып барушы. Минем қолда Идел журналының яңа саны. Башлыйбыз. Неде постаматта көрсең ойырылып тұр. Обложка приятной, но единственное, что мне не нравится, что у нее такой же украшение, как у меня. Шуңа күрә, марға минус куям. Әйтәсем килә, ул башка саннардан аерылып тора. Так, иштәлек киттек. Иштәрәк әйтеп китәсем килә, иштәрәктә барсы аңлашыла. Ягъни син кайсы битне, нинди рубриканы укыйсың килә, ачып, әнә укый аласың. Ну, минимализм ул минеке, то есть. Мен яратам минимализм. Мен бuna карадым да ачып, Умсколда укытучы Саша Александр Долгих ашып китте, шул мәле дисәм юк икән, бу язучы икән. Һәм ахырда менә шулай иттереп QR-код калдыруы, ул киресенчә сине кызыксындыра. Сәйдә бас. Миңа шы бу журналда безнең бөтен таныш булган татарлар булганы. Булатикны бик яратам. Артистлар турында мәкаләләр булса, мин аны яратып укыйм. Буларны да тоже бик яратам. Гомумән, Идел журналы миңа хәзер бик ошый. Чөнки шәхсән миңа кызыклы булган, актуаль булган темалар ачыла. Ул да булса модага кагылышлы стиль. Мәкалә кызык, чөнки стиль турында. Ну, менә бу бит. Күзгә ташланда бу шәп ясалган. Менә карагыз. Инде күпчелек шул веб дизайн буенча күздәге белән карыйм. Уны укырга җиңел, чөнки менә теге юлсыман ясалган, күз сразу ташлана 1 2 3 4. 300 укыйсың да дальше китәсең. Телгә кагылышлы, дөрес итеп сөйләшү, дөрес итеп басымнар ясау рубрикасы бар. Рүзәл Мөхәммәтшин, Рүзәлне белмим, нәрсә турында җөмлә төзи алмас хәлгә җиткән чаклар була. Әйтмим. Аңлашылмый нигә төрле шрифт. Дизайнга килгәндә, миңа журналда хәзер ошый аның шундый төсле булуы. Шулай ук монда менә яңа исем иҗат лабораториясын укып барып кызыксынып бара идем. Яшь шагыйрьләр өчен отдельный рубрика бар журналда. Кем тели, үз шигырьләрен монда җибәрә аласыз. Башка саннардан да авторлар бирелә иде, ләкин авторларның фотосурәтләре юк иде һәм кем икәнен белә алмыйдым яның исеменнән генә. Монда ноябрь санында авторларның фотографиялары күрсәтелгән дуслар. Син монда карыйсың, ачып, мәсәлән, нинди матур шигырь, кем язган микән моны? Рейса Абдуллина, Балтачтан. Ул бит минем якташ дип әйтергә мөмкин кемдер. Мин моны бит беләм. Һәм әлбәттә миңа якын булган музыка рубрикасы бар, анда инде җырларның сүзләрен, аккордларны табып була. Мәсәлән, уни белгән кешеләргә икән, миңа түгел. Бу минем адаш Илхам Шакиров. Музыкальный рубрика элеккеге җырлар һәм заманча җырлар. Монда Нур дигән төркемнең җыры. Мин уйлыйм, бик кирәкле рубрика бу, чөнки бу җырларның сүзләрен интернеттан балабыз, но аккордлары һәрбер кеше аны белми. Яңа язучылар турында бар рубрикалар, китаплар турында. Ой, миндә бар икән. Миндә бар икән монда, үзем белмәгән идем. Әле бу чыгарылышны күргән юк. Менә хәзер инде укыячакмын. Мен китап әз укыйм шул. Миңа вообще бармый. Уйларлар инде бетәч, бу бирак укымышлы кеше түгел икән, нишләп утыра бу монда? Татарда ла ярамый. Мотивацию надо поднять. Мотивацию должен быть всегда. Мотивацию надо поднять. Һәм Идел редакциясына моның өчен респект, ни өчен дигәндә, алар мотивация кылган дуслар. Галәмең кылган гамәлең. Дуслар, мотивацияны күтәрәбез, мотивация. Идел респект. Бу менә ачып укыйсың, журналны ачасың, укыйсың моны. Сиңа мотивация бирелә, синең бу журналны ачып тагы да күбрәк укыйсың килә син. Бу журнал тулысынча хәзерге вакытка яраклаштырылган, актуаль темалар ачыла, бик кызыклы темалар. Һәм инде аны укып, үзеңә ниндидер файда, киңәш алып була. Һәм барыгызга да шушы шәп журналны укырга киңәш итәм дуслар.